Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерәбез. Бүген безнең программада газета төпләмәләреннән ил тарихы. Кемнәр генә эшләмәгән бездә? Язучылар, шагыйрьләр, Гали Хуҗей, анда Барлас Камалов язучы. Киң кырлы милләттәшебез Рәйхан Манапова да кунакта. Исәнмесез, кадерле милләттәшләр. Гаилә милләт нигезе. Безнең бер-беребезгә начарлык итеп каршы чыгышканбыз. Яши белмибез. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Мин моны сулай слабый дибрәк уйлап чыккан идем, моны сулай уйлап чыгарга ярамый көрәштә. Бер вакытта теге, олы дип слабый. 2020 елда ТССРның 100 еллыгын билгелибез. Шушы дәвер эчендә бик күп кызыклы мәгълүматлар теркәлеп барган. Бүген без аларны газета төпләмәләреннән дә табабыз. Әйе, илдә булган үзгәрешләр яңалыклар тудырган. Аларны шул чорда барлыкка килгән масса күләм мәгълүмат чаралары раслаган. Бүген республикабызда ТССР яшьтәшләре булган басмаларга күз салыйк әле. Тарих китабыннан түгел, менә газет төпләмәләреннән укырга кирәк. 1920 елның 22 январында чыккан беренче сан. Илдә гражданнар сугышы бара. Татар яшьләр өчен газет чыга башлый. Кызык бит. Ул вакытта чыккан гарәп телендә. Кызыл яшьләр дип аталган. Бу инде РКСМның өлкә губерния комитеты органы буларак чыга башлый. Ничек көчле булган идеология ул вакытта. Редакторлар ай сайын булмаса да 2-3 айга бер ай алыштырып торган. Нәрсәгә алыштырганнар? Утыртканнар тегеләрен. Уйлап кара, нинди заманнар булган. Менә бер елда 37 елда, 38 елда бер ел эчендә анда 4-5 редактор алышкан. Аннар инде сугыш вакытында билгеле сәбәпләр аркасында газет чыкмый тора, ләкин сугыштан соң яңадан чыга башлый. Анда инде 56 елда Татарстан яшьләре менә хәзерге исемдә чыга башлый газета. Кемнәр генә эшләмәгән бездә? Язучылар, шагыйрьләр, Гали Хуҗей, анда Барлас Камалов язучы. Хәтта Татарстан Фәннәр академиясының беренче президенты Мансур Хәсәнович Хәсәнов та. 2017 елдан баш мөхәррир Атлас Гафиятов. Хәзер газета белән күбрәк урта буын, өлкән яшьтәгеләр кызыксына. Анда аларның яшьлеге. Милли көрәш буенча ел саен Татарстан яшьләре бүләгенә бәйгеләре уза. ТССР яшьтәшенең бүген дә үз кыйбласы бар. Ул әле яшь. Мин бүген бүтән авторларны, үзебезнең укучыларны, безнең укучы булмаган кешеләрендә бәйрәм белән котлыйсы килә. Бәйрәм инде теге ел ахырына кадәр әле бер очрашырбыз аларның күбесе белән. Халык белән бәйләнеш югалмасын иде. Иң мөһиме. Синбикә журналының аның бер гасырлык тарихы бар. 1913 елда аның беренче саны чыга. Беренче мөхәррире Якуб Хәлили. Әмма ләкин 5 кенә ел, 18 елда журналда буржуаз пропаганда бара дип журналны ябалар. Һәм дә инде озакламый Нарсын Якуб Хәлилин дә кулга алып, репрессия кылганы була, аны атып үтерәләр. Яңадан инде ул 1926 елда чыга башлый, әмма ләкин инде Азат хатын исеме белән инде ул чыр сулышы булган. 17 елга сузылган тәнәфестән соң чыга 1958 елда. Аны инде күренекле публицист, журналист Асия Фәридовна Хасанова җитәкләү елларда. Бу бер гасыр дәвамында шундый зур архив тупланган, ул безнең зур хәзинәбез. Шуңа нигезләнеп без узган ел август аенда яңа сәхифә башлап җибәрдек. Укучыбыз аны бик яратты. Без кайчандыр Азат хатын тышлыгында чыккан ханымнарны эзлибез. Бүген зур бәйрәм. Республикада яшәүчеләр өчен генә түгел, бу бәйрәм читтә яшәүчеләр милләттәшләребез өчен дә зур бәйрәм. Без сезнең белән һәрдаим бергәбез. Без аны беләбез, сезнең хатларыгыз безнең журналга килә. Алдагы көндә дә шулай бергә калырга язсын, бергә булыйк. Бәйрәм белән сезне, кадерле милләттәшләребез.
Ватаным Татарстан газетасына март айында, 18 март көнне 102 яшь тулды. Ул 1918 елның 18 мартында чыга башлаган мөселман комиссариаты органы буларак. Без татар телендә чыгучы һәм бөтен закон нормативларны яктыртучы бердән-бер газета. Республика һәм ил язмышын тулысынча яктырткан һәм аның үсешенә өлеш керткән басма дип без авыз тутырып әйтә алабыз. Газетаның исеменнән дә күренеп тора республиканың ничек үскәнлеге. Ул баштарак атала эш дип, аннан соң Кызыл Татарстан, Совет Татарстаны, Татарстан, Социалистик Татарстан, Ватаным Татарстан. Тик ни генә булса да, менә исеме үзгәрсә дә, юнәлешләренә ниндидер башкачарак басым ясалса да, графикасы үзгәрсә дә, аның максаты бер булган, ул халыкка хезмәт итү. Ватаным Татарстанда инде ничә ел хезмәт итәсез? Газетага әле университетта укуны бетергәнче үк мине 16 мартта эшкә алдылар. Мен шул бер гасырның ярты гасырын мин шунда эшләп үткәргән кеше. Шушы газетада авыл хуҗалыгы бүлеге мөдире булып эшләдем һәм бик күп районнарда инде хәзер мактансам да буладыр. Теге районда булмаган районым калмады инде. Бәлки авылларда калмаганнар дип уйлыйм инде. Бер рәсем саклана. Менә бу 1 миллион тонна ашлык тапшырган ел бу республиканың. Ул вакытта инде рапорт бирәләр иде, районнар рапорт бирәләр һәм шул вакытта обкомга, өлкә комитетына ипи яңа пешкән уңыштан ипи китерәләр иде. Кызык факт инде бик. Безнең редакциягә да шундый ипи китерделәр. Менә ул мин нидә фотога төшергәнем булды, менә шундый истәлек калды безнең. Татарстан дәүләтчелеге тарихына гына түгел, Татарстан мәдәнияте тарихына да зур өлеш керткән басма. Чөнки монда Абдулла Алиш, Муса Җәлил, Галимҗан Нигъмәти, Галимҗан Ибраһимов, Фатих Кәрим, Кәрим Тинчурин һәм башка бик күп менә шундый татар әдәбияты үсешенә зур өлеш керткән кешеләр Ватаным Татарстан газетасын үзләренең хезмәт һәм тормыш мәктәбе дип санаган. Ватаным Татарстан газетасының аның төп үзенчәлегенең дә берсе ул дәүләт белән халык арасындагы басма. Газета белән төрле елларда 16 мөхәррир идарә иткән. Мин 17-нче баш мөхәррир һәм беренче хатын-кыз. 102 яшьлек газета тарихында. Күрәсең, менә ничектер барыбер хатын-кызларга консервативрак, җитәкче хатын-кызларга консервативрак караш булган бит инде. Күрәсең, шундый җитди басма белән җитди саллы иратлар идарә итәргә тиеш дигән фикер булгандыр дип уйлыйм. Чөнки чынлап та басма бик җитди һәм без бөтен редакция белән горурланабыз аның үсешенә өлеш кертүебезгә. Без менә безнең көндәлек кабатлана торган сүз ул кайда эшләгәнебезне онытмабыз. Җырчы, хор дирижеры, радиода алып баручы, татар теле укытучысы һәм бик күңелле кеше. Сүзебез Үзбәкстанда яшәүче милләттәшебез Рәйхан Мәннәпова турында. Аның туган телебезгә һәм мәдәниятебезгә булган мәхәббәтен бөтен Үзбәкстанда һәм аннан читтә дә беләләр. Сүз Сәрвиназ Каримовага. Рәйхан Мәннәпова Татарстанның Лениногорск районы Шыгыр авылында туган. Аның сәләте һәм музыкага булган мәхәббәте кичкенәдән үк әти-әниләрен, туганнарын һәм күршеләрен сөендереп торган. Әнием бик җырламаңлы җырлаган, әтием гармунда уйнаган. Шуңа күрә без бик бала чактан ук шөгыльләндек музыка белән. Музыка мәктәбен барыбыз да бетердек. Мин скрипка буенча бетердем. Аннары киттем Аухадеев исемендәге музыкаль училищега. Музыкаль училищедан соң кердем шул ук елны Казан дәүләт консерваториясенә хор дирижерлык факультетына. 1979 елда консерватория бетергән елым мин Ташкентта Юнус Раджаби исемендәге музыка педагогия училищесына хор дирижерлык тәртипләр буенча педагог булып кердем. 1990 елда ул Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәгенә килә. Үзәкнең эшчәнлегендә, анда узучы барлык чараларда актив катнаша. Бик яратам әдәби музыкаль кичәләр эшләргә. Чөнки менә безнең бит барыбызга да мәгълүм, һәр ел без Гаяз Исхакыйны билгеләп үтәбез. Габдулла Тукай туган көннәрен, Муса Җәлил. Алардан башка мин менә Хәсән Туфанга бик әйбәт кичәне багышладым.
Аннары безнең танылган композиторларыбыз, профессиональ музыкага нигез салучы Салих Сайдашев, Сара Пасадыкова, аннары менә күптән генә бу якты дөньяны калдырып киткән Хания Фархига багышлап музыкаль кичәләр үткәрәбез. Onun гаиләсе бер кайчан да үз тамырлары турында онытмаган. Алар үзләре туган телдә сөйләшеп кенә калмыйча, тирә-яктагы балаларны да татар теленә өйрәттеләр. Үзбәк балалар бакчасында ачылды бер татар телендәге бер хорух, бер төркем. Анда төрле яшьтәге балалар килде. Әнием тәрбияче булып керде, мин музыка укытучы булып, шунда 5 ел бу әбәт кенә җырлап, укып балалар төрле элементар татар сүзләрен өйрәнеп, төрле фразаларны, төрле темаларга әз генә булса да өйрәнеп, күбрәк инде чыгышлар ясадык Сабан туйларда. 2003 елда ул татар телендәге радио тапшыруларының мөхәррире һәм алып баручысы булып эшли башлый. Алар дәвамында ул тыңлаучыларны татар мәдәнияте һәм кызыклы милләттәшләребез белән таныштыра. Аларга мин исем бирдем, Бәллүр Чишмә дип. Ул Бәллүр Чишмә татар мирасының, татар хәзинәнең чишмәсе дип. Шуңа күрә шундый матур менә исем бирдем. Төрле рубрикалар ясыйм, бик яратам ул эшне, чөнки ул үземнән әйтәләр бит, ачыкладым кинәт кенә журналист сәләтен. Татар мәдәни үзәге идарәсе әгъзасы булып торганда, ул татар теле дәресләрен оештырды. Анда теләге булган һәркем татар теле һәм мәдәнияте белән танышып, өйрәнә алды. 2011 елда Райхан Маняпова Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исеме белән бүләкләнде. Тагын аның 2 кызы һәм 2 матур оныгы бар. Габдулла Тукай, байрам бүген. Бар күңеллек бөтен дөньяда, бар бер ян бүген. Нәрсәдән бу? Мин белән байрам бүген. Райхан Маняпова кебек кешеләр татар милләтенең чын горурлыгы булып торалар. Чөнки ул тарихи ватанынан ерак яшәгәндә дә татар телен һәм мәдәниятен үстерүгә зур өлеш кертә. Сәрвиназ Каримова, Татарлар, Ташкент. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның 2нче өлешендә. Гаилә милләт нигезе. Безнең бер-беребезгә начарлык итеп каршы чыгышкан. Яши белмибез. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Мин моны шулай слабый дибрәк уйлап чыккан идем, менә шулай уйлап чыгарга ярамый көрәштә. Бер вакытта теге олы дип слабый. Тату гаилә кору, хезмәт сөючән, тормышта үз юлын таба алырлык, тәрбияле балалар үстерү, сәләтләрен күреп, үсү өчен шартлар тудыру. Бу Клара һәм Илдар Гариповларның тормыш девизы. Алар моның өчен бар тырышлыгын эшкә җиңә, уңышлары да бар. 2 малайлары әти-әнисенең горурлыгы. Бу көннәрдә без дә талантлы Гариповлар гаиләсендә кунакта булдык. Эльвира Хөснетдинова дәвам итәр. Раил 5 яшендә булганда, әнисе Клара инде минем иптәшем, идәндә әпипәне уйнаганын ишетә. Әлеге 1987 елгы балалар пианиносыннан башлана да инде. 5 яшьлек малай кызыксынып китеп, әтисеннән гармун сорый башлый. Илдар абый әле дә хәтерли, озак кына эзләгәч, 378 сумга сувенир бүлегеннән хромка гармун алып кайта. Соңрак инде малай әнисенең студент чакта уйнаган Огонек баянына күчә. Анда да ул матур итеп уйный башлады, әмма гармун белән баянның бас ягында бераз аермасы бар. Мин аңа баяндагы бас ягын ничек уйнарга икәнен күрсәтеп җибәрдем дә, ул инде сәләтле бала булгач, 2 яктан да бик матур итеп уйный башлады, мәктәптәге концертларда катнаша башлады. Илдар абый белән Клара апа балага профессиональ белем бирергә кирәк дигән фикергә килә. Ул вакытта Илдар абый Әтнә районына йөреп эшли. Укытучыны да шунда тапканнар. Ул үзенең менә шундый тыныч укытучы буларак, бала бит бер куркып та кала, теге жайлы жайсыз булса җирмәскә дә может. Тахир абый аны җайлап кына теге шул музыка, баян дөньясына алып кирип китте. Һәр ял көнендә атна сайын Илдар абый районны укытучыга йөртә башлый. Һич иренмичә, балалары өчен кулдан килгәннең барысын эшли. Мин бит үзем дә бик гашыйк. Ул музыка өлкәсенә дип инструментларга, ул аппаратурага. Мин үземнең бөтен хыялны менә шул балалар аркылы ничектер тормышка ашырдым дип саныйм.
Монысы тальян гармон, тагын икесе Казанда, монысы гармон. Олганайым гармонда уйнарга өйрәндем. Мында әле уен коралларының яртысы гына, һәрберсенең үз урыны. Яхшы баян табу җиңел түгел. Беренче вакыт кибетләрдә моңлы тавыш чыгара торганны таба алмыйча азапланалар. Нәтиҗәдә баяннар рәтләүче кешедән алман баянын алалар. Шуннан Раилнең кызыксынуы тагын да артып китә. Мәҗлесләрдә уйный башлый, филармония сәхнәсенә менә. Хәзер курае да бар. Саксофонда уйнарга өйрәнәсе килә. Абысының уйнаганын күреп, Адель да 4 яшендә көйләр чыгара башлый. Тыңлап тора да, уң кулы белән генә синтезаторда уйный икән. Ак көнләше бар иде абыйдан. Уйный инде, ул бирелеп уйный. Шын күңелдән уйный. Шуңа күрә мин аннан кызыга идем инде, шулай уйныйсы килә иде инде. Ул армияга киткәч, гармон хоромканы алдында кулга җиктер 2 ягын кушып китә алдым инде. Самый Орысча әйтмешли зур проблема дип әйтик, ул 2 ягын кушу баянны. Ике-3 ел элек җырга сәләте дә ачылып китә, үзенчәлекле тавыш. Бу юлы да профессиональ укытучыга йөртеп, тавышын куялар. Адельне җырның ничек эшләнүе кызыксындыра башлый. Укый, мәгълүмат ала, аннан аранжировкалар ясый башлый. Ясыйм дип утырасың, но ясап булмый, чөнки илһам килми. А вот берәрсә эшләп йөрисең, мәсәлән, бакчада эшләп йөрисең, шунда резко башка килә. Уже менә безнең Ташлы авылының җыры бар, Суксу авылының җыры бар, аларның барысына да ул аранжировканы ул яздырды. То есть ул тарихи әйбер дип саныйм яны. Музыка дөньясына кереп чумсалар да, моны яраткан шөгыль итеп кенә кабул итәләр. Башка һөнәрдә алырга булганнар. Раил Казан дәүләт энергетика университетын тәмамлаган. Адель аграр университетта укый. Малайларда хезмәт белән тәрбияләргә кирәк ди Гариповлар. Әтиләре кичкенәдән аларны гел үзе белән йөртә. Аларга инструментны бирәдер. Мәсәлән, чүкеш манда, дрель манда. Ул чүкешне алып кадак кагыра яраталар. Анда может 100 кадак киткәндер, может 150дер. Алар шуны кагып, даже хәрефләр кадактан язып куялар. Дрельне дә инаны ул теге сверласын дип әйтик инде. 7-8 унны рәхәтләп сындыралар инде алар. Егетләрнең әти-әнисенә, олыларга булган хөрмәтенә шак катасың. Алар бит инде дәвани белән дә тәрбияләнделәр. Дәваниләрендә өлеше зур. Чөнки алар олы кешегә, менә дәваниләрен хөрмәт иткәч, алар башка кешеләргә дә хөрмәт белән карыйлар. Аннан соң, менә әтигә хөрмәтне әни тәрбиялидер, әнигә хөрмәтне әти тәрбиялидер дип уйлыйм. Аларга әтиләре әти дә, дус та, киңәшче дә. Балалар көзге кебек, идәге мөхит аларның үз-үзен тотышында да чагылыш таба. Илдар һәм Клара Гариповлар безнең һәр вакыт фикерләр уртак ди. Ир кеше гаиләнең тоткасы, хатын-кыз инде ул кишле булып тыелса да, ул хатын-кыз булып карап бирә. Безнең ир кеше, әти кеше иде, ул безнең хуҗа, мин әни кеше иде шушы матурлыкны, җылылыкны тудыручы. Табышулары да кызыклыгына була. Илдар абый күрше авыл мәктәбенә түбә буярга килә. Клара апа анда директор вазифасында. 3 көннән очрашып йөри башлыйлар, 4 елдан өйләнешәләр. Сыңга калган вакытлары да була бит инде. Төнлә кайткан вакытлары да була. Кайда йөрдең, нишләп йөрдең дигән сорауларны минем биргәне булмады. Чөнки без бер-беребезгә ышанып, бер-беребезгә хөрмәт белән карыйбыз. Иремнең әнисе кайнанама сыкланам мин, ир балаларны хатын-кызга хөрмәтле була белә торган итеп тәрбияли белгән. Өйдә тынычлык булса, эштә дә рәхәт. Клара апа татар теле һәм әдәбияты укытучысы. 30 елдан артык тәҗрибәсен югары бәялиләр. 2017 елда ул Мәгариф журналы оештырган авыл укытучысы конкурсында республикада 1нче урын ала. Эшкә бару ул минем өчен рәхәтлек бирә, балалар белән, укучылар белән аралашу, алар белән эшләү минем күңелгә тынычлык бирә, рәхәтлек бирә. Әйтәләр бит инде балалар белән эшләгәндә нервлар туза дип. Мин эшемдә ял итеп кайтам. Гаилә ул җылы учак. Гаилә ни кадәр нык булса, аннан килгән җылылык та шул кадәр көчле була диләр. Без моңа тагын бер кат инанып кайттык. Илгира Хөснетдинова, Татарлар, Биектау районы. Ул көрәш белән 8 яшьтән шөгыльләнә. Күз алдыгызга китергез. 10нчы сыйныфны тәмамлаганда үз авылларының Сабан туй батыры булып таныла. Тагын 2 елдан Алабуга районы батыры Фәйзелхан Әхмәтҗанов гаҗәеп көч иясе. Көрәшчеләр сәхифәсен карыйк.
Фәйзелхан Әхмәтҗанов көрәштә профессор ул. Мага Сахабетдинов Россиянең һәм Татарстанның атказанган тренеры. Бу сүзләр белән килешми мөмкин түгел. 25 ел дәвамында барлык авырлык үлчәүләрендә көрәшеп, шул чорның иң көчле пәһлеваннары белән бил алышып карасаң, әлбәттә, әле тагын Әлмәт физкультура техникумын тамамласаң, тренерларың Әхмәт Мөхәммәтҗанов, Огакыйф Бурханов кебек осталар булсамы? Шуңа өстәп нәселдә көрәшчеләр. Фазыл абыйның әтисе дә, әтисенең абый энеләре дә көрәшкән. Шулай булгач, нәтиҗәсен көттә тор. Профессор булмый. Фәйзелхан Гарифҗан улы Әхмәтҗанов 1953 елның 1 июлендә Алабуга районында туа. Грек-Рим көрәше буенча СССРның спорт остасы. Милли көрәш буенча республиканың 3 тапкыр баш батыры, 2 тапкыр Россия чемпионы, 4 мәртәбә Муса Җәлил турниры җиңүчесе. Алабуга, Әлмәт, Чаллы һәм Түбән Кама шәһәрләре сабантуйларының баш батыры. Татарстанның атказанган спорт остасы. Бер көтүлек тәкә, унга якын машина гына аттым ди ул. Башта укыган вакытта Әлмәттә көрәшсә, аннан Түбән Камага килә. Классик көрәш буенча тренер булып эшли башлый. Фәйзелхан абый гомумән универсальлек яклы. Көрәшче көрәшнең һәр төрен белергә тиеш. Аның зыяны юк, ул бары тик файдага гына ди. Үзе ул самбо, ирекле, грек-рим кебек көрәшләрдә көч сынап караган. Тик менә һәр көрәш аерым яшәргә тиеш дигән фикер яклы. Bu Tatar körəşinə şuan körəş, в основном Kafkas körəşə, Aziya körəşə, менә bu körəşlərini bitinsin. Bitinsin birgə qoşarğa мәтәшәләр, менә моның теге шул чемпионат, мир дөнья чемпионатлары үткәрергә, универсиадалар үткәрергә инде олы ихтирам нигә керергә, общий правила создавай дип, анда керү бик яхшы, бик күркәм дип күрәм мин аны. Ну бу үзебезнең сабантуй көрәшләрен, үзебезнең элекке көрәшне теге көрәшкә кертеп бетергә ярамый дип уйлыйм мин. Безнең ата-бабаларыбыз көрәшкән, bizden soң балаларыбыз, онакларыбыз безнең исторический нинди көрәш икәнен дә белмәскә мөтләр. Фазыл абыйга татар көрәшендәге бик данлыклы җиңелмәсләрдән саналган спортчылар белән көч сынашырга насыйп була. Чаллы сабантуенда легендар Раббани Гайфуллин белән очраша. Ул аңа 40-тан өстә, миңа 25 яшь. Ул мин аны әйтәм, бу улы яшьтә инде һаман көрәш бирә икән дигән була. Мин моны шулай слабый дибрәк уйлап чыккан идем, менә шулай уйлап чыгарга ярамый көрәштә. Бер вакытта теге улы дип слабый. Bu meni gel 2 taqır yaxşı alımğa gına alıp, şapıldatıp 2 taqır 2 bal aldı. Mene ol haremdəli körəşçi bulsa, ol meni yaxın getirmişi, vaqt bitkənini kütədir. 2 balı var, men utturadır. Ol özü yanadan aktiv körəşkə kirib, meni şista alırğa mətəşib, atırğa mətəşib, menə şista kelib biləkdi. Men anı şista yığaldım. Azaqı minutlarda. Чаллының атаклы көрәшчесе күпләр якында килә алмаган Рәкыйп Хәмитов белән булган бил алышлары да игътибарга лаек. Чистага сала. Мәйданда төрле чаклар була, ләкин тормышта көрәшчеләр барыбыз да дуслар ди Фәйзелхан абый. Спортчыл, спортсмен шундый кеше ул. Ул менә монда чыкты, бирде, сугышып бетәсең анда да көрәшкән вакытта теге. Төртсеп тә аласың, нитеп тә аласың, кызып та аласың. Как ярыш бетте, кул бирәсең, кычаклыйсың, чыгып китәсең. Үпкәләгән спортчы, içində кала торган спортчы, чын спортчы түгел ул. 25 ел дәвамында ул бер генә тапкыр чистага егыла. Бүген инде мәйданда булмаса да, бер көрәш бәйгесендә калдырмый. Татарча көрәш федерациясе әгъзасы Фазыл Әхмәтҗанов Алабуганың татар көрәшчеләре такымына һәр яклап ярдәмдә итә әле. Татарстан чемпионы булса, һәр берсенә икенче Татарстан чемпионатына хәлле 15 мең акча түләп торга. Призер икенче урыннан төшмәсә, 10 меңнән дә ким түләмәскә. Бу яшь җегетләргә шундый стимул инде бу теге просто шул зарплат сыман инде нитәргә. Менә заниматься итәләр хәзер безнең укучыларны инде икенче направление безнең. Алар Казанга китәләр дә бүтән тренерга эләгәләр. Теге институтка барып керәләр. Хәзер без инде үзебезнең пединститут бар, шунда урнаштырырга тик факультет бар. Шунда урнаштырырга мәтәшү бер. Аннан теге институтлардан кайткач барыбер инде монда кайтып көрәшүләр өчен эш урыннары әзерләү, туры урыннары әзерләү. Буларга булышу гомумән бөтенсенә булышып, үзебезнең көрәшчеләрне хотя бы читкә китмәсеннәр өчен хотя бы бер план куйдык үзебезгә, бер 10нчы урыннан төшмәскә Татарстан. Соклангыч, әйеме? Әллә көрәшче булырга инде шаярам гына. Көрәшче булу хыялы белән янган яшьләргә бу әлбәттә шәп мөмкинлекләр. Фәйзелхан абый үз авылларында зур спорт залы төзү белән дә мәшгуль әле. Инде эчке эшләре генә калган. Көрәш түгәрәге эшләячәк.
Теләге булганнарга бездә юллар ачык. Бүгенге менә шулар. Без көн сайын диярлек милләтебез тормышында булган иң мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны күрсәтәбез. Бездән аерылмагыз. Сау булыгыз.